الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه فإنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча улуглауларыбыз, хәмд сәнәләребез һәм дә хәмд сәнәләребез булсын. Шаһадат китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шаһадат китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз кемне дә булса гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз үзенең рәхмәте белән кемне дә булса хаклык юлына китерсә, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән, курку белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, сезләрне халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен үзүдән куркыгыз. Дөреслектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Мөхтәрәм газиз дин кардәшләрем, безнең динебез, ислам дине, кеше тормышыннан булган барлык өлкәләрне, халәтләрне үз иченә алган дин. Нинди генә вакыйга булмасын, аларның барысына да гадел хөкем чыгаручы дин. Һәм безнең динебездәге барлык әмерләр кешене тагын да яхшырак, тагын да күркәм халәткә чакыручы әмерләр булып торалар. Аллаһның рәхмәте белән динебездә кеше эшли алырлык барлык изгелекләр Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям аша безгә җиткерелде. Кем эшли ала торган, кеше эшли ала торган барлык гөнаһлар һәм бузыклыклар тыелды. Һәм шуңа күрә кеше тормышын җайга сала торган камил дин булып тора. Һәм динебезнең камиллеге сыйфатларыннан кешеләрне тагын да күркәм әдәп әхлакка чакыруы булып тора. Шулар арасыннан Аллаһка кешенең уялчан булуы тиешле булып тора. Шәригатыбыз һәммәбезгә уялчан булырга чакыра, шуны куша. Һәм уялчанлыкны бетерә торган барлык эшләрдән, сүзләрдән безне динебез тыя. Хәтта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям уялчанлык динебезнең, иманның бер өлеше дип атады. Сахих Бухари хадисләр җыентыгында әйтелә, Аллаһ илчесе әйтте: "Иман 60-тан артык баганадан, 60-тан артык баскычтан торадыр, һәм уялчанлык шул баскычларның берседер" дип әйтте. Димәк, иман иясе мөмин уялчанлык сыйфатына ия булырга тиеш. Уялчанлык мөминнең холкы, мөминнең әдәп әхлагы булып торырга тиеш. Һәм бу үз чиратында мөминне Аллаһтан куркуга һәм җәһәннәм утыннан саклануга китерергә тиешле. Һәм бер вакытны Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям
Кардәшен тиргәүче бер кеше яныннан үтеп барганда, аның сүзләрен ишетә. Тегесе исә кардәшенә әйтә: "Ник син бу кадәр ояласың? Бу бит сиңа инде зыян китерә", дип әйткәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу сүзләргә әйтте: "Бәйләнмә аңа. Дөрестлектә оялчанлык иман билгесе булып тора", дип әйтте. Һәм димәк, әгәр дә кешедә оялчанлык сыйфаты бар икән, бу анда булган иманның булуына бер ишарә булып тора, мөхтәрәм җәмәгать. Икенче бер хадисендә Аллаһ илчесе, Аллаһның аңа салават шәрифләре булсын, әйтте: "Оялчанлык кешегә бары тик яхшылык кына китерә", дип әйтте. Һәм шул хадисның икенче риваятендә оялчанлык ул тулысынча яхшылыктыр, дип әйтте. Ягъни оялчанлыкның bütün төрләре һәм оялчанлык үзе дә тулысынча изгелектән, яхшылыктан булып торалар, дип әйтелә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, оялырга иң беренче лаеклы булган зат ул Аллаһ Раббыбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Тәгаләдән оялырга тиешбез. Һәм Аллаһның мәхлукларына карый, алардан оялганчыга кадәр иң элек Аллаһтан оялырга тиешбез. Һәм кем дә әгәр дә Аллаһтан оялуны онытып, Аллаһның мәхлукларыннан оялып йөрсә, ул, мөхтәрәм җәмәгать, бер кашанда уңышка ирешмәс. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһтан шын оялу белән оялыгыз", диде. Һәм шунда сахабалар әйттеләр: "Эй Аллаһ илчесе, без Аллаһтан оялабыз. Безнең оялу хисе бар", дигәч, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд әйтте: "Ул гади оялу түгел, ләкин Аллаһтан шын оялу белән оялган кеше башын һәм башына керә торган бар нәрсәне сакласын", дип әйтә. Ягъни башындагы булган һәрбер әгъзаны гөнаһка төшүдән, Аллаһның ачуына, газабына китерә торган эшләрдән сакласын, ди. Башыбызда безнең нәрсә бар? Күзебез бар, колагыбыз бар, авызыбыз бар. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә иде: "Шушы авыз белән эшләнә торган күпчелек гөнаһлар өчен кеше җәһәннәмгә керә", ди. Димәк, авызыбызны сакласак, телебезне гөнаһлардан сакласак, күзебезне харамнарга караудан сакласак, һәм колагыбызны да харамнар тыңлаудан сакласак, без җәмәгать, иншааллаһ, Аллаһтан шын уялганнардан булырбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук башыгызга керә торган әйберләрдән сакланыгыз, дип әйтә Пәйгамбәрбез. Ягъни, нәрсә ашаганыңны белергә, нәрсә тыңлаганыңны белергә. Һәм күп кенә остазлар әйтәләр иде: "Колакларыгызны шүп чиләгенә әйләндермәгез", ди. Теләсә кем килде дә үзенең бүтән пычрагын ташлап китте синең колагыңа. Андый булмагыз, дип әйтте. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, башыбызны харамнардан сакларга тиешбез. Һәм Пәйгамбәрбез дәвам итә: "Һәм эшен һәм эшенә керә торган бар нәрсәне сакласын", ди. Ягъни эше, корсагы һәм корсагына ябышкан барлык әгъзаларын сакласын, ди. Безнең эшебезгә нәрсә тоташкан? Аякларыбыз тоташкан, кулларыбыз тоташкан, җинес әгъзабыз тоташкан. Һәммәләрнең һәммәсендә харамнардан сакларга. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Кем ди ике әгъзасы өчен миңа гарантия бирсә, ди, ягъни харамнардан сакласа, ди, мин аңа җәннәткә керер дип вәгъдә итәм", ди. Ул аның авызы һәм ул аның нәрсәсе, дип әйтә? Ул аның җинес әгъзасы, ди. Һәм зиналардан сакланса, зина гөнаһларыннан ерак булса, аяклары белән гөнаһлы урыннарга барудан сакланса, һәм кулын гөнаһ эшләүдән, кешегә зулымлык китерүдән, кешене рәнҗетүдән сакласа, ул, мөхтәрәм җәмәгать, иншааллаһ, Аллаһтан шын уялганнардан булыр. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез әйтә: "Эшен һәм эшенә керә торган әйберләрдән сакласын", дип әйтә. Ягъни, мөхтәрәм җәмәгать, ашаганыңны белеп ашарга тиешсең. Нәрсә синең анда керә? Нәрсә кулланасың син? Нинди харам азыклар булсынмы, харам эчемлекләр булсынмы, алардан сакланырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки беләбез, Алла сакласын, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безне кисәтте: "Харам ашап симергән ит", дип әйтә, җәһәннәмгә барырга лаеклырак, дип әйтә.
Һәм шуңа күрә харам ашау, харам эчү ул гадәти генә гөнаһлар түгел. Ул зур гөнаһлар. Ни өчен? Чөнки мөхтәрәм җәмәгать, ул беренчедән дуганың кабул булмавына китерә, икенчедән кешене әкренләп җәһәннәм утына таба сөйри. Һәм шуңа күрә харамнардан, харам азык-төлектән, харам эчемлекләрдән мөхтәрәм җәмәгать эш куышлыгыбызды да сакларга тиешбез. Һәм Пәйгамбәребез әйтә, һәм Аллаһтан шын уялу белән уялган кеше үлемне һәм ахирәттәге булачак бәлаларны исенә төшерсен дип әйтә. Ягъни бу дөньяда вакытлы булгансын, мәңгелек тормыш киләчәген, кабердә нәрсә булачагын, кабер газабы ни икәнлеген һәм инде җәннәт, җәһәннәм нәрсә икәнлекләрен исенә төшерсен, шул вакытта Аллаһтан шын уялу белән уялыр. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кем ахирәттә уңышлы булырга теләсә, дөнья зиннәтләрен калдырыр дип әйтә. Кем буларның барысын да эшләсә, һәм башын саклап, корсагын саклап, үлемне искә төшереп, ахирәттәге бәлаларны исенә төшереп, һәм дөньяда уңышлы булырга теләп, дөнья зиннәтләрен калдырса, ул Аллаһтан шын уялу белән уялыр дип әйтә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә бу кичкенә генә бер хадис үзенең эченә бик тирән мәгънәләрне алган. Һәм һәммәбезгә дә шын уялу сыйфатларына ия булырга Аллаһ Раббыбыз насип әйләсен. Шулай ук икенче бер хадистә, уялчанлыкка кагылышлы икенче бер хадисендә Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кешеләргә ишетелгән беренче пәйгамбәрлек шуурындагы сүзләр, әгәр уялмыйсың икән, җаның теләгәнне эшлә ди. Әгәр уялмасаң, җаның теләгәнне эшлә дигән хадис. Күбебез бу хадисне ишеткәнебез бар, мөхтәрәм җәмәгать. Күбебез моны укыганыбыз бар, ләкин бу хадистә ике төрле мәгънә булганлыгын без җәмәгать белеп бетермибездер бәлки. Бу хадистә ике мәгънә бар. Беренчесе исә, галимнәр әйтәләр, әгәр дә эшләргә теләгән эшеңдә уялчанлык кирәк булмаса, эшеңне эшлә. Гөнаһлы эш түгел икән, эшеңне эшлә. Уялып утырудан зур файда юк. Әгәр дә, кабатлыйм яңадан, нинди дә булса эштә уялчанлык кирәк булмаса, шарт булмаса, ул эшне, әгәр дә ул гөнаһ эше булмаса, эшлә. Бер проблема да юк. Уялып утырудан бер файда да булмас ул эшендә дип әйтәләр. Һәм мисал өчен, әгәр дә перекрестокка килгәндә, мисал өчен, кемдер машинасында көтеп утыра икән, һәм моның яшел уты яна торып та, башкалардан уялам, үтсеннәр инде, китсеннәр инде дип әйтеп утыру җәмәгать, бу нәрсәгә китерә? Бу җәмәгать бөкеләрнең барлыкка килүенә китерә, пробкаларның артуларына китерә. Шулай бит, юл йөрү кагыйдәләрен бозуга китерә, һәм ахыр чиктә бөтен боламык булачак юлларда, әгәр дә һәрбер кеше урынсыз шушы ниләрдә уялып утырса. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, кайсы бер вакытларда, әгәр дә сиңа, Алла сакласын, яки синең гаиләңә нинди дә булса янау булса, кисәтү булса, нинди дә булса җинаятчик нитсә, әймә куркытса, ул вакытта уялып утыру мөхтәрәм җәмәгать урынсыз. Һәм кеше үзенең инде үзенең канын, нәфсесен, үзенең малын, үзенең гаиләсен сакларга тиеш. Мин моннан уялып утырам, ярамый инде Алла, итми инде, фәлән, төгән дип, әгәр дә ул йомшарып утырса, мөхтәрәм җәмәгать, Алла сакласын, зур бәла каза килергә мөмкин. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, шушы кешенең әшәклегеннән, кешенең зулымлыгыннан аны туктату җәмәгать, анда һич тә уялып утырырга кирәкмәс. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, кайсы бер вакытта бик шәхси булган сорауларда да мөхтәрәм җәмәгать, медицинага кагылышлы булсынмы, яки нидә булса, башка төрле өлкәдә булган сораулар булсынмы, ул сорауларда да уялып утыру һич тә кирәкми. Татарларда шундый бер әйтем бар: ширин яшергән үлгән дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә уялып сорамыйча шул халәтеңдә калсаң, Алла сакласын, бу инде аяныч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Һәм бу җәмәгать моңа мисаллар Пәйгамбәребез тормышыннан да бар иде. Һәм Пәйгамбәребезнең кияве Гали ибн Абу Талиб үзе хакында булай дип әйтә: "Мин ди бик көчле дәртле кеше идем" дип әйтә. Һәм әгәр дә башыма уйлар килсә, шундук шәһвәт сыйкчасы чыга иде дип әйтә.
мәзи чыга иде ди. Һәм шунда бу халәтемне күреп, мин ди Аллаһ илчесеннән сорарга уялдым дип әйтә. Чөнки аның кияве, пайгамбарыбызның кызы, Галинең хатыны, уялдым ди. Һәм шуңа күрә пайгамбарыбызга башка кардәшемне җибәрдем дип әйтә. Миқдад исемле сахабаны җибәрдем ди. Һәм ул пайгамбарыбыздан сорагач, пайгамбарыбыз әйтте: "Әгәр дә андый сыйыкша чыкса, тахаратны алырга тиешсең" дип әйтә. Тахаратны алырга тиешсең, чөнки тахаратың бозыла дип әйтте. Икенче бер хадистә Гайша анабыз бер хатын кызның Аллаһ илчесеннән мондый сорау биргәнен ишетә. Һәм бу хатын әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, дөрестлектә Аллаһ хаклыктан уялмый. Әгәр дә хатын кыз төшендә ир кеше белән бергә булганлыгын күрсә, нәрсә эшләргә тиеш" дип сорагач, Аллаһ илчесе әйтте: "Әгәр нәрсә дә булса чыкса ди, гусулен алсын" дип әйтә пайгамбарыбыз. Гусулен алсын ди. Һәм шул хадистән соң Гайша анабыз әйтә иде, ансарлар хатыннары ди, алар бик тә югары зәвыклы, зыялы хатыннар иде дип әйтә. Динебезнең нигезләрен өйрәнүдән һич тә уялмый иделәр ди, һәм уялчанлык аларны бу гыйлемнән тыймады дип әйтә. Хәзер уйлап карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, үзебезнең дә куеп карыйк. Әгәр дә бу очракта кеше уялган булса, уялып сорамаган булса, пайгамбарыбыздан сорамасынмы, сахабалардан сорамасынмы, галимнән сорамасынмы, устазыннан сорамасынмы, әгәр дә уялып утырган булса, Алла сакласын, гомере буена намазын тәһаратсыз укырга мөмкин. Гомере буена гусулсыз йөрергә мөмкин. Чөнки һәрбер кеше белән дә була торган хәлләр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, галимнәр әйттеләр, ике кеше ди бер кашан да гыйлем алмас дип әйтәләр. Бер кашан да гыйлем өйрәнмәс. Беренчесе уялган кеше, икенчесе тәкәббер кеше ди. Чөнки гыйлем алганда уялмыйча, бүтән нишкәлекләрен өйрәнеп, динеңне өйрәнү, гыйлем алу, ул җәмәгать һәрберебез өстендәге булган фарыз. Әгәр дә син нинди дә булса эш белән эшлисең икән, ул эшнең нигезләрен өйрәнү, ул җәмәгать һәркемгә фарыз. Әгәр дә син намазны өйрәнәсең икән, намазның хөкемнәрен өйрән. Уразага керәсең икән, уразаның хөкемнәрен өйрән. Өйләнәсең икән, хатын хукукларын, гаиләдә күркәм яшәү рәвешләрен өйрән. Балаң туа икән, ничек баланың дин буенча күркәм рәвештә тәрбияләргә икәнлеген өйрәнергә тиешлесең. Базарга барып сатуга киттең икән, сату алу хөкемнәрен өйрәнергә тиешсең. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, ул эшләрне өйрәнгәндә уялып утыру һич тә ярамый һәм урынсыз булып тора. Ләкин әлбәттә һәрберебездә кеше һәм инде бу четерекле сорауларда турыдан-туры түгел, әдәп белән сорарга кирәктер. Мәсәлән, әгәр дә хатын кызларның андый сораулары туса, мәсәлән, устазның хатыныннан сорарга мөмкиннәр. Хатыны исә инде өендә устазның үзеннән сорый һәм инде җавабын көтә. Җавап биргәч, хатыны инде шушы сораучы хатыннарга җиткерергә мөмкин. Шулай ук ир кешенең әгәр дә сораулары туса, ул мәсәлән, ул сорауны турыдан-туры бирергә уяла икән, үз исеменнән түгел, бер мөселман кардәш былай эшләде, бер мөселман кардәш былай әйтте дип сораса, һич тә хата булмас. Үзе әгәр дә сорарга уялса, дустын җибәреп, дусты сораса да бер хата булмас. Чөнки Гали ибн Абу Талиб үзенең дусты сахабаны пайгамбарыбызга җибәрде һәм пайгамбарыбыздан сорарга кушты. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы сорауларда да әдәбен кулланып җәмәгать белергә теләсәк, бу җәмәгать иң кирәкле эш булып тора. Һәм бу хадисның, әлеге белән укып киткән хадисның, әгәр дә уялмасаң җаның теләгәнне эшлә дигән хадисның икенче мәгънәсе, ул җәмәгать, әгәр дә синдә уялу хисе булмаса, син җәмәгать димәк ахыр чиктә Аллаһтан да уялмаячаксың. Әгәр дә синдә уялу хисе булмыйча, син әгәр дә гөнаһлардан сакланмасаң, бузык сүзләрдән, фәхешле эшләрдән сакланмасаң җәмәгать, бу ахыр чиктә сине кайда алып килергә мөмкин? Аллаһның газабына, Аллаһның ачуына китерергә мөмкин. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә кеше нәрсәсе белән аерыла хайваннан. Хайванны Аллаһ Тәгалә барлыкка китерде һәм хайван шундый табигате белән. Ул башына нәрсә килсә, нәрсә эшләргә теләсә, шундук эшли. Шулай бит. Кешеләр нәрсәсе белән аерыла? Аллаһ аларга акыл бирде. Аллаһ аларга акылы сәбәпле, уялу хисләре белән һәм башкалары белән Аллаһ аларны үз-үзләрен тыеп туручы итеп яратты. Һәм шуңа күрә, әгәр дә кешедә уялу хисе булса, ул үзен рамкаларга сала.
Әгәр дә анда оялу хисе булса, ул үзен кайсы бер хаталардан саклый, кайсы бер эшләрдән саклый. Әйтәсе килә, но ярамый. Шушы бер яхшы анекдот белә идем, но мәгънәсе начар. Фәхишле анекдот. Сөйләмә, әйтмә аны. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә кешенең оялчанлыгы аны менә шушы халәтләрдә гөнаһтан саклап калыр. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, оялчанлык булуы ул әлбәттә Аллаһтан оялчанлыкка китерер иншаллаһ. Ләкин әгәр дә оялчанлык булмау, оялу хисе булмау җәмәгать, ахыр чиктә Аллаһтан да оялмауга китерә, Аллаһ сакласын. Һәм безнең өчен мөхтәрәм җәмәгать, оялу сыйфатында иң зур үрнәк ул иде безнең пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм хадисләрдә әйтелә, Аллаһ илчесе пәйгамбәребез Мухаммад чаршау артында утыра торган җитлеккән кыздан да оялчанрак иде дип әйтә. Һәм әгәр дә берәр нәрсәне күреп ошатмаса, без, ягъни сахабалар, аның йөзеннән белә идек дип әйтә. Әгәр дә нәрсәне дә күреп яратмаса, нинди дә булса сүзне ишетеп, әгәр дә ул аңа ошамаса, йөзеннән күренә иде дип әйтәләр сахабалар. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә хатын-кызларның тәртиплесе, әдәплесе, гыйффәтле булган кызлары, әйме, әгәр дә йортында бигрәк тә инде кияүгә чыгырлык шушы возрастка җиткәч, әйме, шунда өендә оялып утырганда, берәр кеше килсә, берәрсе танышырга килсә, мәсәлән, әти-әниләр белән бергә булганда, оялып башын да күтәрә алмый торган шушындый кызлардан да пәйгамбәребез оялчанрак иде. Пәйгамбәребезнең оялу хисе моннан да көчлерәк иде. Һәм бу безгә җәмәгать үрнәк булып тора. Һәм пәйгамбәребез генә түгел, сахабалар арасында да бар иде шундыйлары, алар аеруча оялчанлыклары белән танылган иделәр. Һәм ул сахабалар арасында мөхтәрәм җәмәгать Усман ибн Аффан, Аллаһ аннан риза булсын, шушы күркәм холкы белән аерыла иде. Һәм пәйгамбәребез дә Усманнан ояла иде, һәм бер хадистә әйтә, фәрештәләр дә оялган Усманнан, инде мин ничек оялмыйм дип әйтә иде. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, шушы хутбамның ахырында оялчанлыкка каршы килә торган берничә хата турында да әйтеп үтәсем килә. Беренчедән, әгәр дә без нинди дә булса хатаны күреп, нинди дә булса гөнаһлы эшне күреп, ул эштән җәмәгать оялып, аны туктатмасак, мөмкинчелегебез була торып, бер сүздә эндәшмәсәк, оялам, әйтмим, ярар инде, булыр инде дип калсак, мөхтәрәм җәмәгать, бу бик зур хата. Бу бик зур хата. Һәм шуңа күрә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям моны хәтта иманның иң түбән дәрәҗәсе, иманның зәгыйфлеге дип атады. Ягъни моннан да түбәнрәк халәт юк дип әйтте. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә арагызда берәрегез бозыклыкны күрсә, булдыра алса кулы белән туктатсын дип әйтә. Булдыра алмаса, теле белән туктатсын дип. Теле белән дә булдыра алмаса, йөрәге белән инкар итсен дип әйтә. Ләкин бу ди иманның иң зәгыйф халәте дип әйтте. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, без андый вакытларда оялып утырырга тиеш түгелбез. Бигрәк тә әгәр дә безнең мөмкинчелегебез бар икән, ул эшне туктатырга, ул эшне бетерергә без җәмәгать читтә калырга тиеш түгелбез. Икенчесе исә кеше мәчетләргә килгәндә, намазларга басканда, Аллаһ каршына басканда төрле ярамаган киемнәрне кию ул җәмәгать оялчанлык, тәкъвалык түгел. Башка кешеләргә без үзебез ничек иттереп матур күренергә теләсәк, шулай ук җәмәгать мәчеткә килгәндә дә, Аллаһ каршына басканда да, намазларыбызда да шул рәвешле күркәм киемнәр белән басырга тиешбез. Һәм инде мөхтәрәм җәмәгать, оялчанлыкка каршы була торган тагын зур хаталарның берсе ул улыларны хөрмәтләмәү. Улы кешеләрне, улы яшьтәгеләргә әдәп, хөрмәт күрсәтмәү мөхтәрәм җәмәгать. Ниндидер бер аш булсынмы, ифтар булсынмы, балалар, яшьләр улыларны хөрмәтләп, кадерләп, иң беренче иттереп утыртырга тиешләр. Һәм менә без җәмәгать әлхәмдүлилләh, Аллаһ рәхмәте белән Рамазан аена якынлаштык. Һәм инде 2 атнадан соң инде безнең Рамазан ае башланачак. Һәм шуңа күрә ифтарларда да, әлхәмдүлилләh, мәчетләрдә ифтарлар үткәрелә. Шунда иң элек зур кешеләр хакында кайгыртсак иде. Ул яшьтәге кешеләр хакында кайгыртсак иде.
Һәм инде аларны беренче булып утыртсак иде. Һәм менә бу сүземне хәтта мин рус телендә дә әйтәм дә. Вот я хочу сказать, то, что вот альхамдулилля, у нас сейчас приближается месяц Рамазан. Будут ифтары, мечеть будет кипеть, да? Будет много людей. И самое главное, чтобы мы проявляли свое уважение, свою стыдливость перед взрослыми, перед людьми пожилого поколения. И альхамдулилля, для всех нас, я хочу специально это отметить, является примером, это наши братья, которые приехали со Средней Азии. У них уважение к старшим для многих из нас является самым лучшим примером, как они превозносят взрослых, как они их уважают. Он сам будет стоять, он сам будет плясать, он будет сам где-то вдалеке, но взрослого посадят, но его накормят, его напоит и так далее. Поэтому, уважаемые братья, все мы должны относиться к пожилым людям уважительно, проявлять свою стыдливость, да, и в первую очередь, когда, тем более, когда касается вопросов ифтара, еды и так далее, заботиться именно о них и воспитывать своих детей именно в таком духе, в духе уважения к людям пожилого возраста. Һәм Аллаһ Раббыбыз мөхтәрәм җәмәгать һәммәбезгә дә оялчанлык хисләренә ия булырга насип әйләсен. Һәм һәммәбез дә Аллаһтан хакыйкый оялу белән оялсак иде, һәммәбез дә Аллаһ рәхмәтенә һәм Аллаһ ризалыгына ирешеп җәннәт әһелләреннән булсак иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.